Исәнмесез, барыгызга да укучылар, укытучылар, исәнмесез. Әйдәгез алайса, мин сезгә башта үземнең бала чагым турында сөйләп китәм. Мин бала чакта бик шук, кызыксынучан, бөтен җиргә борын тыгарга яратучырак, әзрәк шундый төрле маҗаралар эзләргә ярата торганрак, шундыйрак, шуграк малай идем инде. Минем бер туган абый бар. Безнең яшь айырмалары яшь ярымына, бер яшь кенә, безнең балачак бергә үтте аның белән. Шуңа күрә безнең авылда бөтен урам малайлары, бөтен авыл балалары безнең урамда җыйладыр, безнең авыл урам яшел урам дип аталадыр. Тыныч машиналар йөрми, шуңа күрә уен уйнарга бөтенсе менә шунда киләләр иде. Без инде менә шул Сабантуй, Ялкын журналыннан яңа уеннарны эзләп табып, аларны балаларга өйрәтә идек. Бер вакыт кайсыдыр журналда менә Ялкында булдым икән, Яшьлеенчиемдә булдым икән, ул вакытта мин хәтерләмим инде, ясарга өйрәттеләр тыңлаучан чана. Ул вакытта бит инде хәзерге кибетләрдәге шикелле руле, тормозы булган чаналар юк, без бит инде гади чаналар белән шуабыз. Анда менә шуны чана ясарга өйрәткәннәр, аның руле да бар, тормозлары да бар. Без менә шуны ясадык. И шуның белән шуып, без инде әзрәк шунда бөтен тавышып атырган балаларны шаккаттырган идек. Менә бер хәтирә шундый. Аннан соң мин хәтерлим үземнең җил белән эшли торган электростанциясе ясаганымны. Ул вакытта бит инде безнең заманда бит инде андай берләр бик сирәк күренештәге. Хәзерге кибетләрдә тулып ята инде андай белән, бер кешене беркемне шаккаттыра алмыйсың. Безнең заманда ул бик шундый сирәк күренешләр, аннан соң ул дөбер-дөбер килеп эшләп утырды. Ул җил белән эшли торган электростанция шунда ишек алдындагы бер лампочканы кичкенә генә итеп яктыртып торганда хәтерлим. Шундый вакыялар үзебез күберне ясыйдыр инде. Шундый нәрсә күрсәк инде менә телевизордан өйрәтсәләр, газета журналлардан нәрсә нинди кызык әйберләр бар, бөтенсен дә без ясап карарга тырышадыр инде. Конструкторлар, әйтгәндә, хәтта картага кадәр, менә Татарстан картасына кадәр үзебез ясыйдыр, үзебезнең ишек алдына Татарстан картасын ясыйдыр, кичкенә вакытта инде, менә әйтгәндә уйнап утырган вакытта Казан була бер җир инде, шуннан җуллар чыгып китә. Безнең туганнар яшидер Сарманда. Шуңа күрә без Сармандан башка районны белмидек. Казаннан бераз гына баргач, димәк Сарман. Сарманнан да җирактарак Мәскәү Бәрәңге бакчасы тирәсендәге диннән, чөнки берничә генә шәһәрне беләбез бит инде, берничә районны гына инде. Үзебезчә шулай торып шуның карталарын төзеп уйныйдык хәтта. Аннан соң безнең Ашыт елгасыга, безнең ике авыл ортасында Олы Битаман һәм Кече Битаман арасында инде шул бик нык җәйләдер. Бөтен басуга бер елны анда прямо шундый диңгез шикелле булып җәйлде су. Без шунда кимәләрдә изеп йөрдек әле хәтта. Үзебезнең болыннарда, басуларда мәктәпкә хәтта килеп җиткән су. Кичкенә чакта башка балалар безнең классташларның күбесе инде кем шофер, кем табиб, кем укытучы буларак хыялланган вакытта мин шәптер. Беләсезме, капитан теге теплоход иртә торган капитаннар бар бит инде. Менә шундый капитан буласы киләдер, чөнки безнең җәйләр Казанда үтәдер, каникулларын. Анда безнең бер туганыбыз, ул әнинең абыйсы бер теплоходта капитан булып эшлидер. Без аңа яна кунакка барадык. Менә шунда булган хатирәләр, истәлекләр бик каты тәэсир иткәндер инде, күрәсең. Шуңа күрә шундый хыял бар. Казан ул инде миңа теге былай чит шәһәр түгел, чөнки безнең әни ягыннан Дәвати белән Дәвани Казанда яшәделәр инде. Без инде мәктәптә укыган вакытта алар янына бик еш кунакка барып йөридек. Шуңа күрә инде Казанны мин мәктәптә укыганда ук әйбәт белә идем. Хәтта тагын шул баягы темага күчеп инде, ул вакытта бит инде хәзерге шикелле интернетлар, телефоннар, навигаторлар юк. Ләкин Казанны беләсе килә, кая нәрсә урнашканын, кая нинди троллейбуслар, трамвайлар жүргән. Мин хәтта Казанның картасын үземчә ясаган идем. Мәктәптә укыган вакытта аны тикшереп карарга бер нинди дә чыганак юк. Әйтәм бит, интернет та юк, карталар да юк кулда. Соңыннан инде ул бик каты туры килеп бетмәгән дә булып чыкты инде аның мин ясаган карта белән чын барлыктагы карта. Шуңа күрә Казан инде ул миңа чит шәһәр түгел. Мин инде Казанга бик горур рәвештә үземнең туган ягыма кайткан шикелле килеп кердем дип әйтсәм дә була. Казан дәүләт университетының татар әдәбияты, татар теле һәм әдәбияты һәм тарихы бүлегенә укырга кердем.
Мен бит бірінші классын оқып тұрмадым. Мен кірдім де мектепке оқырға, әйткенімше абай бір ешке зорақ оқи битинді менен. Мен енді ол оқыған уақытта бітім нәрсені үйреніп бітіргенім. Бақшада жүрген уақытта әлиф баларны, математикаларны. Шуңа күрә уже бірінші класста оқығанда миңа бик көңілсіз иде. Шуны күреп алып, оқытучылар мені шондук екінші классқа көшірділер. Һәм мен абай белән бергә оқып бетердем. Мектепне 9 ел гына оқыдым. Һәм мектепне тәмамлаганда миңа нибары 15 яшь иде. 16 тулмаганы, паспортны бирәләр 16-да гына. Шуңа күрә мин теге яшь язу деген әйбер бар бит, свидетельство о рождении. Шуны күтәреп университетка укырга кирдем. Алдылар барбыр паспортым булмаса да. Менә шундый сорау бирәләр бит инде. Беренче язган, беренче иҗат иткән әйбергез дип язучыларга миңа калса, һәр бөтен баланың да беренче иҗат иткән язмасы бар. Ул беләсез нәрсә? Ул сочинение. Без инша язабыз мәктәптә, бөтен бала язаны. Кемнеке кызыграк килеп чыга, кемнеке бик кызык булмаска мөмкин инде. Шуңа күрә мин үземнең беренче иҗатымны менә шул иншалардан башланды дип әйтерим хәтта. 3нче класслар, 4нче класс. Булай инде зур нигә зур әдәбиятка дип әйтик инде. Беренчесе аның булды 6нчы класста укыганда. Мин Ялкын журналына хикая җибәргән идем. Нинди төс моторрак дигән. Ул басылып чыкты. Аңа мин бик сөендем. Әлбәттә инде анда ул текстның яртысы да минеке түгел, ягъни бик үзгәртеп бетергәннәр иде. Но мин бар куандым. Беренчесе бит инде ул әлдә исән саклана. Бу инде мәктәптә укыганда, инде аннан соң дип әйтик инде мин студент вакытта Сабантуй, ул вакытта яшьленче дип атала. Журналында яза башладым. Беренче язмалар шунда чыкты инде. Бу журналист буларак үзебезнең студент тормышыннан язмалар, экспедицияларга йөридек, археологик, диалектологик, шулардан, шулар. Беренче китап. Менә бу минем беренче китабым, яны махсус алып килдем сезгә күрсәтергә. Ул 97нче елны чыкты. Менә шундый шаян хикәяләрдән торган алың инде теге рәсемнәр дә бик күп түгел ул вакытта. Беренче китап. Беренче китап чыкканны хәтерлим. Миңа 25 яшь бу вакытта аңа инде сүз белән әйтеп аңлатып бетерә торган түгел. Андагы сөенечләрне мин бу бит инде әле безнең заманда шушы яшьтә Татарстан китап нәшриятында китабың чыгуы бик зур бәхет. Әйткәнемчә мин шаян хикәяләрне шул яшьленче газетасында яза башладым. Аннан соң инде миңа әйттеләр, ул вакытта Роберт абый Миңнуллин безнең баш редактор, ул әйтте, хикәяләрең 40-ка тулса диде, китап итеп чыгарып була диде. Менә шулай яза-яза 2 ел эчендә 40-ка тулды да. Аннан соң бит инде аны сразу чыгармыйлар. Аны башта рецензия, ягъни тикшерәләр язучылар укыйлар. И шуннан соң инде менә берничә кешегә укырга бирдем. Анда ул вакытта инде бик мөхтәрәм язучылар, Ләбиб апа Ихсанова, Шәүкәт Галиевлар укыды инде, һәммәсе бәя бирде. Аннан соң Равил абый Рахмани, аңа минем рәхмәтем бик зур. Ул инде бик җентекләп анализ ясады шушы хикәяләргә. 40 хикәяне укыгач, ул әйтте миңа, менә шу 40 хикәянең 20-се китап чыгарга яраклы диде, 20-сен папкаңа салып кой, киләчәктә бәлки киләгә чыгар диде. Ул вакытта әзрәк кәефем дә төшеп биргән, ләкин соңыннан аңладым, ул шундый дөрес әйткән, алар шундый пешеп җитмәгән хикәяләр булганнар. Аларны мин кайберләрен соңрак яңадан мотор итеп эшкәртеп, кайберләрен шул килеш калды инде. Ахыр чиктә тагы да ныграк, күбрәк язып, тәки 40-ка тутырып, менә шул 25 яшымда мин беренче китабым чыкты. Ул еллар инде, ул еллар бер мотор хатирә, мотор истәлек булып искә төшә. Мин 91нче елда килдем Сабантуй. Юк, вакытта яшьленче газетасына эшкә килдем. Ул елларда биредә ничә кеше булды икән? 15 кеше бар иде. Коллективта, коллектив бик зур иде. Әйткәнемчә, Роберт абый Миңнуллин баш редактор, Йылдыз апа, эшли бит инде Атлас абый Гафиятовлар, эшли Идрия, Фәрида апа, Вагызова, Рәзинә апалар инде. Без алар белән эшләргә туры килде. Беренче чыгуларны шунда алдым. Тираж зур иде, Сабантуйны хәтта келгән әйтә алмыйм, 20-30 меңләп булгандыр ул вакытта. Газета Сабантуй эшләшә минем яшьленче ул вакытта, хәзер икесе әзрәк бетте, буталыбрак бетте. Яшьленче газетасы инде. Чыгадыр ик, шулай ук
очрашуларга бик күп биридирик. Шәүкәт абый белән Илдар абый, Шәүкәт абый Галиф белән Илдар абый Юзеф мине алып чыгып китәләр, яшь кеше дип, хикәямне укыталар, алар белән күңелле иде, алар шигырьләрен укыйлар. Казан мәктәпләрендә, район мәктәпләрендә. Менә барыбер мин язмышыма бик рәхмәтле, миңа менә шундый мөхтәрәм, шундый үзебезнең зур шәхесләребез белән эшләргә туры килде. Аннан соң алар эшләү генә түгел, алар бит менә шулай янәшәмә утырып киңәшләрен бирәләр һәрберсе дә. Ул бит инде бик зур дәрәҗә, мин хәзер еллар үткәч кенә аңлыйм. Ул вакытта бәлки аның кыйммәтен аңлап та бетермәгәнмендер. Илдар Юзеф, Шәүкәт абыйлар үзләре менә бу төшен болай дип шундый киңәшләр бирәләр иде. Яшьлегенче вакытында Сабантуй ул кайчан ничәнче елны әйләнде мин хәтерләмим инде. Соңрак бугай. Юк, мин яшьлегенче газетасында эшләгән җирдән әле киттем Этне районына, администрацияга. Анда әле мин 1 ел мәдәният бүлеге мөдире булып эшләп алдым районда. Этне районның иш кыңгына вакытлары иде. Шаулап гөрләп торган вакытлары иде. Анда инде озак эшләмәдем, Казан сагындырды. 1 елдан кире әйләнеп кайттым. Аннан соң инде урнаштым. Казан утлары журналына җаваплы секретарь итеп. Без инде Раул абый Фәйзуллин белән озак еллар бергә эшләдек. Шулай ук бик зур эшләр башкарылды инде Казан утларында. Аннары инде Казан утларыннан соң мин киттем. 10 еллар элек булды микән инде Акчарлак газетасына. Хәзер менә мин Акчарлак газетасында баш редактор булып эшлим. Язучы, журналист. Бер караганда бөтенләй икесе ике төрле шикелле инде. Журналистлар бит инде алар чынбарлыкны язалар, кешегә информация җиткерәләр, фактларны җиткерәләр укучыларга, ә язучылар инде кешегә рухи байлык бирәләр, әзрәк фантазияны эшкә җигеп, кешегә киләчәккә өмет бирәләр бит инде, шундый матур хисләр калдыралар. Икесе ике төрле шикелле, ләкин мин үзем бик күп кырлык шәхес. Бик күп кырлык кеше мин. Мин музыкада тыңлыйм, музыканың да 60-70 еллардагы артистларын да тыңлыйм, аларны яхшы беләм. Хәзерге яшьләрне дә тыңлыйм, аларны да яхшы беләм. Кино, фильмнар карарга бик яратам, спектакльләр, театрга йөргә, кинотеатрларга йөргә яратам. Шуңа күрә мин һич кенә дә аның кайсындыр берсен истен дип куймасам, алар шул хәтле берсен тулыландыралар. Менә журналистика, әдәбият һәм даже хәтта мин аңа музыканы да истәрим әле. Сәнгать, алар бер-берсен бик каты тулыландыралар, алар бер-берсенә бик каты ярдәм итәләр. Әле дә алар шунда минем тормышта бөтенсе бергә аралашып, үрелеп бара инде шунда. Менә бу безнең студент вакыттагы төркем, аның исеме Сердәш иде. Менә монда минем яшь вакытым. Мин электрогитарада уйныйдым. Менә безнең шушы төркем турында Алмаз абый Хамзин шундый китап язды. Монда инде Даниил абый Гыйниятовны таныйсыздыр. Ул телевидениедә менә ком сәгатенә бара. Тагын менә бусы инде Азат абый Низамиев, ул инде китаплар ясый. Рөстәм инде безнең хәзер эшмәкәр, Ландыш мәктәптә Атабай авылында мәктәптә эшли. Менә безнең шундый матур гына төркемебез бар иде. Гаилә турында бер айрым эфир багышларга булыр, чөнки безнең бик аның тамырлары ерактан ук башлана. Безнең нәселдә, туганнар арасында дип әйтик инде, бөтенесе диярлек язучылар, журналистлар, табиблар, инженерлар, менә шундый интеллигенция вәкилләре инде. Минем дәвәти әни ягыннан инде ул Биектау районы Мәмдәл авылында, шул төбәктә бик билгеле укытучы булган. Танылган инде. Аннан соң ул шулай ук яза иде инде. Аның әле менә китабын да чыгардык күптән түгел генә. Авыл тарихын, шул төбәкнең тарихын язып калдырган Нәгыйм Сабиров. Әни инде әти белән укытучылар булып эшләделәр башта. Биектау районы Зур Битаман мәктәбендә әти тарих укытты, әни рус теле укытты. Аннан соң инде без шул Казанга күчеп килгәч, әни инде Яшьләнче газетасында эшли башлады. Соңрак Яшьләнче газетасының баш редакторы булды. Лилә Сабирова, әни Лилә Сабирова Гыймадиева, ике фамилия белән йөри инде ул. Әти инде Марс Гыймадиев, ул инде әйткәнемчә башта укытучы булып эшләде. Аннары инде Казанга килгәчтен
Мәдәният министрлыгында, Мәгариф министрлыкларында эшләде. Укытучылар династиясы дип әйтсәк була инде. Абый, әйткәнемчә, абый белән безнең балачак бергә узды. Безнең бөтен мин әле сөйләп киткән бөтен маҗаралар, бөтен балачактагы шуклыклар аның белән бергә бер класста укыдык бит инде. Аннан соң инде мин татар теле һәм әдәбияты бүлегенә кердем, ул журналистика бүлегенә керде. Шулай ук төрле газеталарда эшләде башта, аннары инде шулай ук Сабантуй журналының баш редакторы булды. Хәзер Татарстан китап нәшриятендә генераль директор урынбасары булып эшли. Айдар Гыймадиев абый булды инде. Менә аннан соң әти ягыннан шулай ук Сарманда Раул абый Гыймадиев Сарман газетасының баш редакторы булып эшләгән кеше, озак еллар шулай ук ул төбәктә инде танылган журналист дип әйтергә була. Минем малай Азат шулай ук бик сәнгать җанлы, ул инде мәдәният институтын бетерде. Үзе көйләр яза, үзе җырлар яза, аранжировка эшли. Шул юлдан китте инде. Менә безнең шулайрак. Планнарны аны бик сөйләп бетерергә ярамый. Алдан кычкырган күкенең баш авырта диләр, ул аннан соң кызыгып бетәнең. Планнар бар. Инде мин былай тик ятмыйм. Менә татар балалары өчен кызыклы фильмнар төшерәсе килә. Тулы метражлы да, кыска метражлы да. Менә шуларны тормышка ашырасы иде, шуларны тормышка ашыру өстендә эшлибез. Бәлки киләчәктә булыр, Алла бирсә. Иҗат белән шөгыльләнүче балаларга киңәшләр менә мондыйрак минем. Беренчедән, хәзер бит инде бик кыскалык заманы. Шуңа күрә артык сүзләр белән мавыкмагыз. Беренче чиратта кыска язарга тырышыгыз. Һәм аннан соң булган талантыгызны качырып ятмагыз. Менә бүгенге көндә әдәбият, сәнгать өлкәсендә эшләүче профессионал белгечләргә үзегезнең кем икәнлегегезне мәктәп эскәмиясеннән күрсәтә башлагыз. Менә аңлатып бирә алдым икән бу фикерне. Ягъни аның өчен мәктәпне тәмамлап кайдыр укырга керүне көтәргә кирәкми. Инде сезнең нәрсә ниндидер талантыгыз бар икән, аны сез ашыгыз тизрәк күрсәтергә. Шушы өлкәдә эшләүче белгечләргә. Бу нәрсә дигән сүз? Языгыз район газетасына, языгыз республика газета журналлары белән элемтәторыгыз, име? Конкурсларда актив катнашыгыз. Аннан соң кайбер укучылар нәрсә бирәләр? Нәрсә язарга соң безгә? Нәрсәдән башларга дип инде. Чөнки гел бит инде теге мәктәп пси турында гына язып булмый бит инде. Или теге чыпчыклар турында гына язып булмый, табигать турында да язып булмый бит инде. Менә миңа калса, һәр авылда бар өлкән яшьтәге кешеләр. Аларның бәлки дөньяга чыкмаган кызыклы вакыйгалары, кызык сүзләре бардыр. Менә сез аларның телләрен ачтырырга тырышып карагыз. Алар рәхәтләнеп, бәлки алар сезгә рәхәтләнеп сөйләрләр үзләренең яшьлектәге вакыйгаларын. Шуннан ниндидер бер хикәя туар бәлки. Аны инде менә күрше фәлән әби сөйләгәннәрдән дип әйтеп куярга була. Аннан соң күбрәк аралашыгыз. Бер-берегез белән күбрәк аралашыгыз. Үзегез ни кадәр генә интернет заманы булса да, өйдә утырып кына, телефоннарда утырып кына, барбер теге кругозор дип әйтәләр бит инде русча. Аны киңәйтеп булмый. Аралашкан вакытта, кеше белән сөйләшкән вакытта инде барбер фикерләр туа, ниндидер кызыклы идеялар туа. Төп киңәшләрем менә шул сезгә. Иң кызыклы сорау бирүчегә миннән бүләк, менә минем селфи таягы, бу минем балалар өчен соңгы китап, моннан соң зурлар өчен берәү чыкты. Бу балалар өчен соңгы китап минем. Менә шушы китапны мин сезгә автограф язып бүләк итермен. Ярыймы? Зилә. Минем бар инде ул бар, но минем җырларым да бар үземнең. Без бит студент вакытта үзебезнең төркем бар дип әйттем. Аннан соң минем үзем язган җырлар да бар. Ләкин инде алар шигырьләр дә үземнеке, көйләр дә үземнеке, алар инде бик популяр булып китмәделәр. Димәк, минем җыр өлкәсендә талантым шуның хәтле генә булгандыр. Бар шигырьләр, әйтү җырларым бар. Менә әйтик инде, Шаян кызчык дигән бер җыр бар минем. Аңа без клипта төшергән идек заманында. Тагын берничә җырым бар. Мин дә сезне бик яратам, һәммәгезне бик яратам. Сезне яратмасам, менә шундый матур хикәяләр, матур дип әйтте мин ярар. Үзем мактап булды. Сезне яратмасам, шундый хикәяләр яза алмас идем. Драма жанры дигәннән
Бусында түгел икән инде ул. Минем балалар өчен бар, яңа ел пьесалары бар. Алар китапта басылып чыкты. Икенче мәченчеме җыентыктан мен чыкты ул Хуштам шикел дигәндәй бай. Аны мәктәпләрдә куйдылар. Берничә генә бар, шулай ук балалар өчен. Шулай күп түгел инде, дөресен әйтәм. 3 пьесам бар бай. Серләрен шишәм алайса, чөнки мин бик ничек дип әйтим, мин бик борчылам бүгенге көндә балалар әдәбиятының язмышы өчен, чөнки балалар өчен язучылар бик аз. Кем генә килсә дә мин сөенәм, аларга мин ярдәм кулы сузам, суздым мине моңа кадәр дә инде. Минем булышып шулай дөньяга чыккан, китаплар дөньяга чыккан язучылар булды, яшьрәк язучылар. Әйдәгез берничә серне алайса мин сезгә сөйләп китим. Беренчедән, озын җөмләләр белән быргалый язмагыз. Бу бигрәк тә хәзерге заманда бигрәк тә балалар әдәбияты өчен, балалар матбугат өчен дә инде хәтта кирәкми ул теге табигать күренешләре, җил исүләре, яфрак кыштырдаулар, аларны бик аз. Мин кирәк түгел дип, бөтенләй кирәк булмаса, әсәр кыры була инде ул. Аларны чамалап кына кертегез. Андый сүрәтләүләрне, тасвирлауларны күбрәк булсын сюжет. Сюжет бу инде динамика. Менә инде хәтта шунда әйтик, мәченең кыйрыгына басып, ул җигереп кенә китсә дә, уже ниндидер күренеш күз алдына килә бит инде. Кино караган шикелле була. Динамика, хәрәкәт булсын әсәрләрегездә. Икенчедән, башлап киткән вакытта, әсәрне башлап киткән вакытта җиңел кирип китилсен. Ягъни, әгәр дә сезнең баштагы 5-6 җөмләгез инде тартып кертми икән әсәр эченә, аны укучыларның ул әсәрне укыйсы килмәячәк. Кызык түгел дип, хәтта эчендә ул кызык та булырга мөмкин, алай бер. Ләкин укучылар бу ниндидер авыр бер икән дип уйларга мөмкиннәр. Шуңа күрә мин сезгә тәкъдим итәм. Әсәр язган вакытта беренче җөмләдән үк менә шундыйрак куйыгыз. Әйтик, мисал өчен, Сәлимә бүген икеле алды. Булды, ныкта, китте шуннан соң, димме? Или кем уйлаган анда Рамилнең шушындый маҗаралы хәлләргә тарыр дип, Рамил шундый маҗаралы хәлләргә тарыр дип, индеме? Или анда Әдиләнең шундый ялганчы икәнен белгән булсам, дип башлап китәргә дә була инде. Менә уже шушындый җөмләләр интрига тудыра, алып кирип китә, аннан соң инде ул китә. Аннан соң инде һичшиксез әсәрегездә, хикәягездә бер мәгънә булырга тиеш. Әгәр дә ул хикәянең мәгънәсе булмаса, әле ул өстәвенә тәрбияви дә мәгънә булырга тиеш. Чөнки сез ниндидер хулиганлык турында язып, ул хулиган малай тиешле җәзасын алмаса, аннан соң ул нинди хикәя була инде, шулай бит. Мәгънәсе булырга тиеш. Ниндидер кешегә начарлык эшләргә теләүче, кешедән көләргә теләүче затлар соңыннан үзләренең җәзаларын алырга тиеш, алар көлкегә калырга тиеш, алар шундый дип көлкегә калырга тиеш. Вот шул кирәк аңа дип әйтерлек булсын соңыннан укып бетергәннән соң. Менә бу кыскача гына схемалар инде. Мәкаләне бик яхшы хәтерлим. Без беренче курсны бетергәч университетта бардык экспедицияга, археологик экспедицияга Волгоградка. Без анда бардык, җир астыннан без казыдык, мишләр, чүлмәк ясый торган мишләр юл, борынгы Бәлҗәмән дигән шәһәрне казыдык без. Автобуслар бардык, автобус иске иде, бик әкрен барды, бөтен машиналар безне узып китте, анда бер безнең кызлар абый бер тракторны уздык дип кычкырганнарын хәтерлим юлда барганда. Менә шунда безнең вак кайгалар бик көчле булды. Ике атна без шунда экспедиция яттык һәм шушы экспедиция турында Идел буе Бәлҗәмән дигән Яшьленче газетасында 90да, 89да чыкмады микән, шундый бер зур мәкалә чыккан иде. Беренче мәкалә, шуны яхшы истә калдырдым. Шуңа күрә илһам килсен өчен саф һавада күбрәк булыгыз, чаңгыда җөрегез, кыш көне, җәй көне велосипедта җөрегез, йөзегез, әйбәт дуслар белән аралашыгыз, күңелле итеп яшәргә тырышыгыз, шат күңелле. Вот илһам шул вакытта килә инде ул. Син бик алай булмый аны, бойда фәлән китап язам, киләсе айда фәлән китап дип, ул менә 3 ай буе бер нәрсә язылмаска мөмкин. Аннан соң бер ай эчендә әллә ничә хикәя бер юл язылып куелырга мөмкин. Ул менә шулай, ул күңел халәте, җан халәте, җан тыныч булырга тиеш аның өчен. Әле январ айында бернинди дә китап язарга ниятем юк. Январ битеп килә инде. Күп калмады хәзер. Яраткан шагыйрь, мин чын дөрес әйтәм, миңа элеккеге шагыйрьләр күбрәк ошый. Мин бик яратып укыйм Такташны. Мин бик яратып укыйм Муса Җәлилне. Әнгам Атнабаевны. Миңа ничектер аларның иҗаты күңелемә күбрәк якын инде менә, барыбер.
Яңа язучылар бу прозаиклар турында сүз бара торгандыр инде. Иң эш ишеттерән хаталар миңа калса бүгенге көндә бик күпләрнең менә ул хәзер бит инде бер кызык заман китте. Хәзер бит бөтен кеше язучы. Хәзер ВКонтактеда да язалар, Инстаграмда да язалар, WhatsAppта да хикәяләр туа. Һәм шаккаткыч араларында бик кызыклары килеп чыга, шуның әйбәтләре дә бар, очраштыргалай бит инде. Ни яктан әдәби яктан бик камил булмасалар да, орфографик, грамматик яктан хаталар күп булса да, карыйсың ниндидер кемдер кызыклы сюжет уйлап тапкан. Ләкин миңа калса минем эшне пешергән бер әйбер, без ниндидер бер рамкаларда утырабыз. Чөнки бөтен кешенең дә башыннан үткән проблемалар бар бит инде ул. Әйтик, авыл җирендә булса инде теге җавапсыз мәхәббәтләр дип әйтик инде, ул турыда бик күп язалар. Анасын теге ана белән бала мөнәсәбәтләре. Менә шул рамкалардан бераз чыгып, әзрәк федераль дәрәҗәгә менерлек, менә Россиядагы башка балалар да яратып укый алырлык әсәрләр иҗат итәргә иде. Үзебезнең татар менталитетынан чыгып дип әйтик инде. Менә шуңа күрә безнең язучылар бүгенге көндә әзрәк офыкларын киңәйтсеннәр иде. Тормышыгызны, сезнең үзегезнең көндәлек яшәешегезне җиңеләтә торган бер бик яхшы усул бар. Ул юмор. Әгәр дә сез тормышка юмор белән карый белсәгез, ул сезнең тормышыгызны бик каты җиңеләтәчәк. Һәм мин аңлатам, ни өчен шулай икәнлеген. Беренчедән, менә кеше белән очрашкач, әйтик, сез класска килеп кирдегез, мәктәпкә килеп кирдегез, сез инде шуны кашыгызны, күзегезне җыерып килеп кирсәгез, сезнең белән беркем дә сөйләшергә теләмәячәк. Ә елмаеп килеп кирсәгез, сез инде уже бөтен дөньяга нур алып киләсез, һәм сезнең белән аралашырга теләүчеләр, сезгә яхшылык эшләргә теләүчеләр ул көнне күп булырга мөмкин, әйме? Аннан соң елмаясыз, кибеткә кирдең, сатучыга елмаеп дәштең, аның бәлки ниндидер проблемалары бардыр ул апагызның. Ә сезнең елмаюны күргәч, аңа да рәхәт булып китә. Ул аның да тормышы җиңеләсез. Бик күп кешеләргә шатлык истисез. Караңгы тыгырыктан кайтып киләсез, сезнең каршыга бер шундый 2 метрлы бер әзмәвер хулиган чыкты ди. Сез аңа елмайыгыз. Ул сезне или бу моңа җитеп бетми дип уйларга мөмкин инде, әйме? Или ул уйлаячак, кара бу нинди ягымлы, акыллы җегет яки кыз икән инде. Бу сезгә тимәячәк, менә мисал өчен инде. Һәм конфликтлардан качарга тырышыгыз. Күбрәк провокациягә бирелмәгез. Без укыган вакытта да кушаматлар бар бит инде. Кушамат тагырга маташалар класста укыганда, кем кушамат тагырга маташкан вакытта игътибар бирми, әйткән шул кушаматка көлеп кенә карый, аңа ул кушамат ябышмыйдыр гадәттә. Кем инде шул вакытта кытырып, мин алай түгел, мин фәлән түгел, мин андый исемле дәшмәгез дип китсә инде, все, бетте инде, аңа инде ул кушамат гомерлеккә провокациягә бирелмәгез. Сез игътибар итмәгез анда. Елмаеп көлеп кенә куйгыз. Шул шундый дип әйтегез. Аннан соң үзегездән көләргә бер качан да ялмагыз. Менә безнекеләрнең бик күп, безнең чик дип әйтим инде. Бездә бер шундый ни бар? Комплекс татарда бигрәк тә инде ул. Без үзебездән үзебез көләргә ялабыз. Үзегездән үзегез көлсәгез, көлә белсәгез, яки үзегезнең җитешмәгән якларыгызны һич курыкмыйча ачып сала белсәгез, сезгә карата бик әйбәт булачак мөнәсәбәт. Бу тәкәббер түгел икән дип уйлаячаклар сезнең турыда, мактанчык түгел икән. Карап, үзе турында рәхәтләнеп, үзенең шундый якларын курыкмыйча сөйли дип әйтәчәкләр дә, тагын сезгә мөнәсәбәт яхшырачак. Каләм дәфтәр йөртмим, хәзер бик җайлы, телефонда бар напоминание, аны автоматка куясың да, юлда барганда шалт искә төшкән әйберне итәсең аннары. Ул хыялың булмаса, эмоция булмаса, ул бит инде әйбәт әйбер түгел, язучы гына түгел, тормышта да андый кешеләргә яшәү бик авыр булачак. Шуңа күрә сез инде тырышыгыз, эмоцияләр белән яшәргә, шигырьләр язарга. Мин яшерен батырын түгел, мин мәктәптә укганда ук кызыклы вакыйгаларны язып барадырым. Менә сезгә дә киңәшем бар шундый. Алар бит еллар үткәч ынтыла. Мин язып барадырым детальләренә кадәр. Менә хәтта кем әйтмеши җил исеп куйганнарына кадәр. Мөхәммәд Авай Мәхдиев әйтә бит, яза, минди еллар үткәч тә авылыбызда җилнең кайсы яктан искәнен дә хәтерлим дип. Минем хәтер андый түгел. Ләкин минем шул вакытта язып калган әйберләрем бик күп. Шуларны алып укыйсың да, кылт иттереп искә төшә бер вакыйга, ялардан хикәя туа.
Аннан соң инде мәктәптә дә укытып алдым. Казанның 5-нче гимназиясында балалар арасында Сабантуй, Яшьләнче газеталарында гел балалар дөньясында кайнадым бит инде. Геройлар шуннан туа. Ләкин ул геройларны алай гына ясаң әлбәттә бик кыры була. Шуңа күрә инде бар фантазияны истәп, әзрәк аларны тулыландырып, күпертеп, укучыларга кызыклы геройларны ясыйсың инде аннары. Аның бөтен схемасы шулай. Сез иң яхшы язучы. Мин сезнең китапларны бик яратам. Син бике, сиңа зур уңышлар, менә шулай иттереп, инде миңа бик русча әйткәндә приятно үземнең китабымны синең кулда күрү. Шуңа күрә алдыда уңышлар сиңа, яме? Молодец. Мин Мамадыш районыннан Усали авылында яшәйм. Исемем Шәрифуллина Нәфисә. 6-нчы класста укыйм. Саун. Алмазова исәнмесез. Сез үзегезнең хикәягезгә исемегезне башта язасызмы, яисә соңыннанмы? Хәзер алайса мин сезгә бер серне ачам инде. Мин әйтмәм дип әйткәнем, әйтергә булдым инде, ярар. Әлбәттә, хикәянең исемен башта уйламыйсың инде, башта язасың. Башта хикәя языла, аннан соң инде шул хикәянең иң кызык җирен алып, баш исем итеп чыгарасың. Мисал өчен бит инде. Гадәттә шулай эшләнә. Мин шулай эшләдем, гомер буе эшләдем дә, шуннан соң инде чиратта башыма бер шундый уй килде. Хәзер китап исемнәрен уйлаган вакытта бик авыр бит. Ул кешене тартып торырга тиеш, ул җәлеп итәргә тиеш инде. Шуңа күрә мин бер вакыт киресенчә эшләп карадым. Мин яздым 20 исем, хикәя исеме. Шуннан соң әле ул хикәяләр язылмаган иде. Шулар арасында иң үземә ошаган дигән бер исемгә тукталдым да, шул исемгә багышлап хикәя яздым. Нәрсә өчен? Чөнки мин ул исемнең китап тырышлыгында атачагын беләдер идем. Ул атабадыр телефонлы кәҗә дип. Менә ул минем бердән бер хикәя. Мин телефонлы кәҗә дигән хикәя язмадым. Мин башта аның исемен уйлап таптым. Чөнки инде кәҗә дә кешегә кызык, телефоны булса бигрәк тә кызык. И шуңа күрә шуннан соң шундый хикәя туды. Булай, чынлыкта менә бу сорау бик урынлы. Чынлыкта әлбәттә инде башта хикәя языла, исем аннан соңына уйлап табып куела инде. Рәхмәт. Сау булыгыз. Шул вакытында Әгерҗе районы Девятерна мәктәбе укучыларыннан бик күп сораулар килде. Сораулар бик кызыклы иде, үземә дә бик ошады. Шуңа күрә мин селфи таягым бүләк итәм Девятерна мәктәбе укучыларына.